Шәһәр бистәләр йөзен архитектура таләпләренә җавап бирә торган объектлар бизей. Район башлыгы Разиф Кәримов, архитекторлар, шәһәр советы, башкарма комитет вәкилләре белән берлектә шәһәрдә төзелеп килүче объектлар буйлап рейд ясады. Совет әгъзалары фасад эскизлары белән танышу максатыннан 6 объектны карады. Беренче объект төзүчеләр урамының беренче йорты булды. Элек бу урында аяк киеме кибет иде. Ул урын бөек кыймалар белән әйләндереп алынган. Бүгенге көндә бирдә төзелеш эшләре бара, җәй ахырына кибет әзер булачак. Оценку фундамента. Фундаментка бәя ясадылар. Экспертиза Казанда безгә 2 катлы бина төзергә рөхсәт бирделәр. Сезнең белән килештерәсе калды ди бина хуҗасы Игорь Такмаков. Автомәктәп моңа кадәр адресын еш алыштырды. Тиздән аның үз бинасы булачак. Шәһәр төзелеше советы яңа бина төзү кирәклеге турында бердәм тавыш бирде. Яңа 2 катлы бина Нефтьчеләр проспекты 17 Айырту адресы буенча төзеләчәк. Яңа бинада картинг, радио һәм ату белән мавучылар өчен секцияләрдә оештырылачак. Когда проект начинаете? Проектны кайчан эшкә җибәрәсез? Шәһәр төзелеше советы әгъзалары килештерәсезме? Банникин урамында элекке сөт заводы биләмәсендә барган төзелешкә зәйлиләр игътибар итми калмагандыр. Бүгенге көндә биредә район электр станциясе оешмасы базасын төзү эшләре бара. Здание АБК будет общей площадью. Административ конкурс бинасы 8458 квадрат метр мәйдан биләячәк. Стоянка. Шәһәр төзелеше советы әгъзалары игътибарыннан шәһәр йөзен бозып торучы яңа шәһәр сәүдә ларюкларда читтә калмады. Аларның хуҗаларына әлеге ларюклар йөзен үзгәртү кирәклеге тәкъдим итилде. Разима Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре. Землю предлагали по человечески.